Хәзер сәхнәгә чыгасы җырчыбыз шулай бик үзенчәлекле һәм шуңа игътибар иттем бу Казан кичләренә әзерләнгәндә минем уйлавымча бүгенге көндә матбугатта иң искә алынучы җырчыдыр, чөнки аның иҗаты да якты, шәхси тормышы да бик якты. Алкышларыгызны шәрләмәгез. Илсия Бәдретдинова бүген бездә кунакта. Кабатта бездә кунакта. Хәерле кичләр, кадерле тамашачылар. Чәйниләр инде җаным, чәйниләр. Ни эшләтәсең бит инде? Без монда сәхнә артында чыгышны көтеп тә ардык, инде биеп тә ардык, инде кушылып җырлап та карадык җәмәгать. Беләсезме, шундый бер фикергә килдем әйбет кисәк кенә. Әйдәгез бергәләп җырлыйк әле бер җырны. Миңа мондай җырлар бик хас түгел, ләкин алай да менә прям бөерем түреннән чыкканга күрә, мин үзем әкрен генә башлап карыйм. Без Илнур белән сандугач куша яме башыннан. Гел җырлана торган җырым түгел, шуның өчен сезнең белән бергә җырлап карыйбыз. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, җилләргә дә каршы баралмы. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, җилләргә дә каршы баралмы. Сине уйлап янам, ник килмисең каман, күңелем эзли сине таба алмай. Сине эзләп янам, ник килмисең каман, күңелем эзли сине таба алмай. Ай, молодец. Менә хәзер шуны тизрәк иттереп бергә. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, җилләргә дә каршы баралмый. Таныш бит. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, җилләргә дә каршы баралмый. Сине эзләп янам, ник килмисең һаман, күңелем эзли сине таба алмай. Сине эзләп янам, ник килмисең һаман, күңелем эзли сине таба алмай. Рәхәтиме? Менә шушындай җырларга кирәк икән миңа. Кар урманга таба, шишмә шылтырабага, җил көчәйтә аның тавышы. Бәлки бергә хәзер. Кар урманга таба, шишмә шылтырабага, җил көчәйтә аның тавышы. Мин утырам тыңлап, шул сулардай шыңлап, агып китәр микән сагышым. Мин утырам тыңлап, шул сулардай шыңлап, агып китәр микән сагышым. Җәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, канатларын җилпи җилләргә. Җәйләүләр сине эзләп күңелләрем сине күңелләр. И тагын бер тапкыр. Сине эзләп сине эзләп янам, ник килмисең һаман, күңелләрем синең кемләргә. Күңелләрем синең, күңелләрем синең кемләргә. Рәхмәт сезгә. Илнур Кулахметов. Илсия Бәдретдинова.
Бик зур рәхмәт сезгә. Татар эстрадасында кемнең иҗатын кабул итмисез, аны җырчыга санамыйсыз. Ой, тутырып торып әйтәсе килә, кайберләрнең исемнәрен белсәгез. Әйдә әйтик. Әйтмим, нишләп? Алар бит үзләрен бик яхшы җырчы дип санап йөриләр. Без аны кисербез аннары. Кисмим, мин үзләренә әйтәм, мин гомердә дә кешенең артыннан чәйнәп йөрмәдем, бастырам да каршысына әйтәм, син кеше түгел дим. Һәм дәлилләп күрсәтәм. Шушы булдымы дим, булды дисә, син кеше түгел дим. Монда син бөтен кеше тиле дигәчтен дә инде. Яшьләргә киңәш бирерлек яшькә җиттем дип уйлыйсызмы үзегезне? Ой, юк, акыл юк. Акыл юк, тумыштан юк, һаман юк. Но миңа акыл өйрәтүчеләр шундый күп, быел 37 яшь тулды. Кругом бөтенесе акыллы, бер мин дивана менә, бөтенесе яшәргә өйрәтәләр, шадар әмәл калмады. Әкрен генә акыллы кешеләргә бик авырдыр ул яшәү. Безнең әби, мәрхүм, безнең бик усал Мишәр әби үстерде инде. Әйтә иде, кызым, синең болай юаш икәнеңне белсәләр, балакаем башыңнан йөриячәкләр, шуның кебек тиле кебек акырып йөрү, лучше дивана дип әйтсеннәр, чим беткән бу дип әйтсеннәр дия. Ишекне тибеп ачта, беренче үзең акыр яныңа килергә куркып торсыннар дия. Интервьюгызда сез әйтәсез, сезгә килүчеләр бар, мөрәҗәгать итүчеләр бар, Илсия ханым, киңәш бирегез әле безгә, ниндирәк юнәлештә эшли башларга, авыллардан киләләр дип. Киңәш бирмисезме аларга? Бар, бик теге җитди мәсьәләләр белән дә мөрәҗәгать итүчеләр бар. Менә безнең әниебез белән сөйләшеп алыгыз әле дип сөйләшкән вакытлар да бар. Киңәш, иң зур киңәш, бу шәхсән минем фикеремчә, кешене авыр вакытында дәшмичә генә тыңлап утыра белү кирәк. Ул ичендәге бөтенесен сөйләп бетерә дә, бушанып кала да, рәхәтләнеп кайтып китә. Анда кайбер вакытта ниндидер сүз әйтү кирәк тә түгел. Тыңлап кына утырырга кирәк. Бетә ул дим, китә әле минеке синекеннән начар дим, аңа җиңелрәк булып китә. Шулай дигәч. Теге безнең татарларда бигрәк тә берсе әйткән ди, соңгы вакытта бер дә шатлык юк, ярар әле күршенең сыеры үлде дип. Шуны ул бит кешенең кайгысын беләсең дә, ярар миндә алай юк түгел әле дисең, рәхәт булып китә шуның өчен. Бик рәхмәт, сез һәрвакытта да җыр теллегез белән аерып тылдыгыз. Бераз шәйләп алырбыз, бәлки. Мин тагын бер кунакны чакырырга телим. Әле ачык микрофон рубрикасына күчкәнче, яңадан бер легендар шәхес Казан кичләре сәхнәсендә балкыячак хәзер. Шулай ук аңа да сезнең лаеклы алкышлар порциясе яңгырар дип уйлыйм. Татарстанның халык артисты Фердинанд Фәтхи бүген бездә кунакта. Basığında zor bəxtli şadlıları görürsən. Bas əlimmi gülsüm idənləri büyürsün. Basığında zor bəxtli şadlıları görürsən. Basığında zor bəxtli şadlıları görürsən. Bas əlimmi gülsüm idənləri büyürsün. Basığında zor bəxtli şadlıları görürsən.
шулай сөйгенінде ішіде хайран қалдыра. Бас әлі тәмбігілсін, үйден әрі үгілсін, басуында зор бәқіттің шаттылары күлсін. Бас әлі үгілсін, үйден әрі үгілсін, басуында зор бәқіттің шаттылары күлсін. Бас әлі үгілсін, үйден әрі үгілсін, басуында зор бәқіттің şarkıları kursun. Татарстанның халық артисті Фердинанд Табый Фәтхи һәм Қазан Нур ансамблі әлбәттә. Җитәкчеләре Тимофей Ильясов. Фердинанд Табый, менә сез ничек итеп ял итәргә яратасыз? Менә шундый җиңел генә сорау яудырасып килә сезгә. Ял итәргә әлбәттә вакыт бик күп тә тими. Мин үзем Казан шәһәр филармониясында эшлим бит инде. Biz gel çitte, kayda bizden millet, Tatar milleti yaşay, şular yanında kübürek çıkışlar yaşayız. Kazakistan'da, Kirgiziyalarda, Türkiye'lerde bir illerde şular çıkışlar yazarına doğru gele. Andağı bizden yaşayan Tatarlarımız, mene şuşa konsertler vaktinde, şuşunda zaldağı milletteşlerimizle küp itip selamlar eydiriyor kuşlar. Min her bir çitten alıp kaytkan selamlarımızı sizge jitkirem. Yol iterge bik yaratan. Kim yaratmayın dana? Min kübrek küp vakitte mene tabiat görünüşleri kararga yaratam, kuşlar sayrağının kararga yaratam. Ondan sonra jırlar tыңлы менде kübrek. Demek jыр тыңлап, табигатькә хuzurlaну сезнең өчен бик матур ял. Андый вакытлар тиздән килеп җитә инде хәзер. Алла бирсә. Рәхмәт бик зур җавапларыгызга. Хәзер инде бүгенге Казан кичләре тамашасында илгәрәйне тагын бер тапкыр борчыйбыз. Ачык микрофон рубрикасын игълан итәбез. Достар, әйдәгез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Минем сорауым Фердинанд Фәтхигә. Син мине танығасыңдыр инде, якташ дус. Күптәннән күрешкән юк. Бер сорауым бар, үземнең дә искаштка барганым юк. Андагы нәрсәдер сез театрма оештырама дип ишеткән, ул сезнең тукталып калдымы, или ул клубын һаманда шул күтәреп киләсезме? Ярдәм итәсезме? Безнең минем әнием 43 ел мәдәният йорты директоры булып эшләде авылда. Ул сугыштан соңгы чорларда эшли башлады. Шул вакытта аның оештырган драм коллективы менә әлегә хәтле халык театры исемен йөртә һәм аңа Саяра халык театры дип исем бирделәр, әниемнең исемен. Мин әлбәттә шушы әниемнең көче кергән театрны югалтасы килмичә, аларга һәр вакытта да кайтып булышып, менә шушы спектакльләрдә булышам. Чөнки мин үзем дә Казан институт культурада укыдым, режиссер факультетын бетердем һәм консерваторияда Зөләйха апага стажировкага йөрдем җырлар өчен. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгәндә Венера Хасанова хормистр белән җыр төшенчәләренә өйрәндем. Бүгенге көндә алар Идел йорт фестивалендә катнашып бик әйбәт урын алдылар һәм театр коллективы эшләп килә. Рәхмәт. Хайырлы кичләр, мин Казаннан, Гүзәл ханым булам. Минем сорауым Илсия Бәдретдиновага. Илсия ханым, мин сезнең иҗатыгызны бик хөрмәт итәм һәм күзәтеп барам. Минем фикеремчә, сез бик көчле рухлы, туры сүзле, кеше сүзенә бик карамыйча үзегезнең фикерегезне йөртә торган ханым дип күзаллыйм. Сез тормышыгызда максат куеп яшисезме? Или инде урысча әйткәндә, яки ничек тә булса шулай барыр дип уйлыйсызмы? Агым буенча дип әйтәбез. Агым буенча шулай барасызмы, әллә максат куясызмы? Бик зур рәхмәт сезгә. Мин һәр көнне иртән торам. Миндә бер зур көзгө бар иде. Шуның каршысына барып басам да, "Ничего себе, мин әйтәм, бүген дә исән." Ярар, мин әйтәм, Бәдретдинова, тор. Артыңны артка чыгар, алдыңны алга чыгар, иреннәреңне буя, мин әйтәм, дөньяларны әйләнеп кирик, биткән бу дип шатланып ятмасыннар тагын. Әйдәр, мин әйтәм, җырып кирик әле. Төрле вакытлар була. Бик зур рәхмәт соравыгыз өчен. Мин теге алдагы көнне уйламаска мөмкин түгел, минем кулымда улым бар. Әлбәттә уйланасың.
Ләкин менә булай, ну кайгырып утыра торган түгел. Нәрсә буласы булган инде. Кем нәрсә булырга тиеш барыбер була ул. Бүгеннән үк елап утырудан бер нинди мәгънә дә юк. Әйләнеп китсен дөньясы шунда. Илсия ханым, бер сорау килеп искә килеп төште әле. Журналистиканы сагынмыйсызмы? Яза... Сагынам, вакытым юк. Билләһи дип әйтәм. Теләк бармы язарга? Теләк бар, мин шуның өчен менә бу Инстаграмнарда язгалыйм кисәк шунда. Мин әле күп менә бу соңгы елларда гына язган юк, гәҗитләргә язгалы идем, үземнең исем белән түгел, сүзгә китмәсен дип. Ну бит менә кайбер вакытта ана әйтәсе килә, малай кан әйтәсе килә. Шуларны язам аннары. Әйе. Бу бит үзегезнең исемегездән әйтмәгәч, сезнеке булып яңгырамый. Юк, аннары мине чәйниләр дальше. Мин әйтәм, мин булгачтан бүтән төрле кабул ителә. Ул былай менә фикер генә булып барсын дим дә. Шулай, ну сагындыра кисәк әйе, бар. Чөнки мин хәтерлим әле Татарстан яшьләрендә бүтән матбугатта сезнең статьяларыгыз, әсәрләр дип әйтим инде, язмалар чыгадыр. Хөрмәтле дуслар, менә шундый күтәренке шау-шулы мизгелдә Казан кичләре тамашасын тәмамлап куябыз, ләкин озакка түгел. Сезне кабаттан киләсе Казан кичләре тамашасында күрергә телибез. Игътибарыгыз өчен, алкышларыгыз өчен, безне җылы каршы алуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.